Дин һәм сәхнә, әлбәттә, ул капма-каршы әйбер. Ул сорауга без, әлбәттә, төгәл җавап тапмадык. Коръәндә дә ярыймы, ярамыймы, ул барыбер ниндидер шундый бер спорный җирдә, улаймы, ул әлбәттә нияттән тора. Җырны син нинди ният белән чыгарасың һәм аның тексты нинди мәгънә алып бара ул. Миңа калса, ул бит инде менә шундый гадәти тормышта яшәгән кеше дингә килгәч, менә яшәгән дә ул әйме гадәти тормышта һәм менә мәсәлән яулык бәйләргә кирәк һәм намаз укый башлаймы. Миңа калса, бик теге резко рамкаларга үзеңне куеп, ябылып, бөтен кешедән так бу ярамый, мин монда бармыйм, мин монда эшләмим, бу туры килми дип, алай ярамый миңа калса, чөнки ул тора бара үзенә дә нигенә авыр була, кичерәчәк. Һәм тирә-юньдәге кешеләр дә аңламаячак аны. Әти-әнисе, ире анда, балаларымы, туганнарымы.